Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Көтүп алынган бүлек Тукай районында торак пунктларга газ кертү дәвам итә. Кайгы уртаклаштылар, рәхмәтләрен белдерделәр. Чаллыда һәлак булган хәрбиләрнең туганнарына батырлык орденнары тапшырдылар. Көтүп алынган бүлек Тукай районында социаль газлаштыру программасы буенча эш дәвам итә. Исемлеккә Абдуллиннар гаиләсе дә эләккән. Алар 4нче балаларын көтәләр. Дәүләттән газны бушлай үткәрү һәм тоташтыру алар өчен күңелле яңалык булды. Әлеге вакыйга белән аларны Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина һәм Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе котлады. Абдуллинар гаиләсендә 3 малай үсә, әмма аларның тиздән 4нче балалары кызлары туачак. Шуңа күрә Абдуллинар фатирдан Әҗмәкәйгә үз йортларына күчәргә карар кыла. Социаль газлаштыру программасы буенча газны бушлай үткәрү алар өчен күңелле сюрприз була. Гаиләгә йорт эчендәге эшләргә һәм кирәкле җиһазлар сатып алуга субсидия бирелгән. Зур бәйрәм инде, потому что электричество белән ягу кыйммәткә төшә. Газ белән чызрак булачак инде алла бирсә. Без бик тә шат. Аллага шөкер, иләр җылы. Көтеп алабыз. Көтеп алабыз. Кемнәр безгә булышкан? Күп балалы гаиләләргә булышулар, ташламалар бик күп. Бик зур рәхмәт аларга. Әҗмәкәйгә газ җибәрүне хөрмәтле кунаклар катнашында үткәрделәр. Алар арасында Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да бар иде. Сезне тәбрик итәбез. Бүген бик тагын да бәхетле көнегез. Игезнең куанычын күреп, менә шулай җылылыкта матур итеп бер-берегезне саклап, балаларыгызны үстереп, куанычларын күреп, алга таба да исән-имин кутылып, берсенә төгәл булып, безнең районыбызда, менә шулай районыбызның халкын үстереп, тәрбияләп, яшәргә язсын. Тукай районында 1 ел эчендә 4803 участокка газ үткәрелгән һәм 4295 йорт газга тоташтырылган. Шуның нәтиҗәсендә Тукай районы республика рейтингында 30нчы урыннан 9нчы урынга күтәрелгән. Для Тукаевского района, в частности, программа социальной классификации, которая была запущена по прямому указанию нашего президента Владимира Владимировича Путина, очень-очень важна. Вот до ее реализации уровень газификации населенных пунктов был где-то 37%. Сегодня это уже 99%. То есть вот за эти несколько лет мы проделали огромный путь. Я думаю, что это такой хороший ответ на вопрос, куда должны идти государственные деньги. На улучшение качества жизни людей. Программаларыбызның эшләве инде бик безнең өчен куанычлы. Бүгенге көндә күрәбез. Безнең күп гаиләле гаиләдә шундый сөенеч алар өчен бу теге зур көткән җылылык инде аларның алга таба менә шундый гаиләләребез, сөенечле гаиләләребез күп булсын, матур иттереп, тынычлыкта, иминлектә яшәргә язсын. Бүгенге көнгә республикада газ үткәргеч 30 меңнән артык участок шикләренә кадәр сузылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Чаллыда һәлак булган хәрбиләрнең туганнарына батырлык орденнары тапшырылды. Югары дәүләт бүләкләренә алар үлгәннән соң лаек булдылар. Чара тантаналар сараенда узды. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев һәм Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина кайгы уртаклаштылар, рәхмәтләрен белдерделәр. Сугышчыларның якыннары белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Наилә һәлак булган хәрби хезмәткәрнең әнисе уланың батырлык орденын алырга килгән. Чаллылы сүзләренчә, аның улы хәрби хезмәткә контрактны имзаларга үзе карар кылган. Моңа кадәр аның белән катлаулы сөйләшү булган. Мин идә калсам, бүтәне идә калса, кем сезне защитер, кем безнең балаларыбызны, укларыбызны ничек алар яшәрләр? Олай булмый, мин олай булдыра алмыйм. Син миңа ризалыгыңны бир диде. Әйтеп карадым, улым, әйтем. Син бит минем бер генә бала. Бит бик авыр булыр. Мин бит 1 елга гына, 1 ел тиз үтә. Хәрби бурычларны үтәгәндә һәлак булган башка хәрби хезмәткәрләр дә шундый ук принцип буенча эш иткән. Ул үзебезнең илне сакларга барам ди, мен качып калмыйм диде.
Birinde şiirde var idi avruva. Onu da bildirtmişe gidip vardı. Gitmedip de vardı indi. Bir neçe tapkır barıp da gitti indi. Baştan olmadılar, tağın vardı. Şulay ettirip sıngı tapkırında aldılar indi. Батырлык орденын халак булган хәрбиләрнең 24 туганына тапшырдылар. Сугышчыларның якыннары сүзләренчә, алар туганнарын һәр вакыт саклаган, сугышлар турында сөйләмәскә тырышкан. Менің Виталий улым соғышқа кеткенде әне бір жылма медаль алып соғышыны жеңіп қайтам дейді. Улым да жоқ. Жеңу де көрінмей. Но жеңу болар. Жеңуге шанабыз. Он bütün kişiye yerden buldu. Niye помогать хорошо. Халак булганнарның туганнарына ярдәм итәргә һәм аларга батырлык орденын тапшырырга Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина һәм Шаулы мэры Ноэль Мәхдиев килде. Шара 1 минутлык тынлык белән тәмамланды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Bir отна ішінде жейділар Йоршылы педагогика вузы студентлары һәм оқытушылары посылкаларны гуманитар ярдәм белән җибәрәләр. Аларны Лисичанск һәм Рубежныйның тыныч халкы алачак. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, бу инде 8нче тапкыр ярдәм җибәрү. Бу юлы активистлар шулай ук барлык кирәкле әйберләрне җыярга карар кылган. Нәрсәләр дигән сорауга җавапны киләсе минутларда яңгыраттырбыз. Вакытлыча спорт залы гуманитар ярдәм җыю цехына әйләнгән әйберләр азык-төлек продуктларын Лисичанск һәм Рубежныйның тыныч халкы өчен китерәләр. Студентлар әйберләрне тартмаларга тутыралар, икенчеләре барысында ышанычлы итеп скотч белән ябыштыралар. Педвуз укучыларынан тыш акцияга укытучылар да кушылган. Без җибәрәбез аларны Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренә. Без бик тырышабыз. Безнең студентлар актив волонтерлар, күп әйберләр җыйганнар, крупалар, шикәрләр, май. Безнең студентлар бик күп хатлар язды. Аларда яңа җирләрдә яшәүчеләргә изге теләкләр белән открыткалар ясадык. Аларны гуманитар ярдәм белән җибәрдек. Студентлар бу эшкә төркемнәре белән кушылган, шуңа күрә берничә көн эчендә бик күп тартмалар җыелган. Гомумән алганда алар 55 дәнәдән артык тупланган. Bu aksiyada мен уже 3-нче ел катнашам. Bu акция бик кирәкле. Безнең вакытта һәрберебезнең дуслык булырга тиеш, дуслык белән яшәргә тиешбез. Якын кешеләргә булышып. Бүген без бу гуманитар акциядә волонтер ролендә катнашабыз. Моңарчы безнең университетның студентлары төрле гигиена чаралары, ярмалар, ашамлыклар алып килделәр һәм бергә без примерно 1 тонна гуманитар ярдәм җыйдык. Әшолы Дәүләт педагогика университеты студентлары һәм укытучылары 200 дәнәгә якын балык һәм ит консервалары, 77 килограмм дөге, 72 литр көнбагыш мае җыйган. Гомумән алганда исемлектә 22 төр әйбер бар. Бүген машинаны гуманитар ярдәм белән Казанга озаттылар. Республика башкаласына Татарстаннан барлык посылкалар китерелә. Соңрак аларны Рубежный һәм Лисичанскка илтәчәкләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы. Республика Татарстан, Менделеевский район. Весенняя распродажа унтов из Якутии для проблемных ног. Унты мужские и женские. Цены от 5000 рублей. С 1 по 10 февраля в ТЦ Дубрава.